Assalamu alaikum muhtaram aziz kardeşler. İsәнмесез, кадерле милләттәшләребез. Күп кеше кызны сагыш, яңгырлы көннәр белән бәйли. Ә кыз муллык ае. Бөтен дөнья төрле төсләргә күмелә. Табигать шулай үзгәреп тормаса, без ел фасылларының матурлыгын күрмәстә идек. Шулай итеп, гадәттәге эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы һәм 2 сәгать дәвамында біз сезнең игътибарыгызга аны тәкъдим итеп барырбыз. Һәм 2 сәгать дәвамында сез бездән аерылмассыз дип өметләнәбез. Җомга вәгазендә сүз иң олы хак ата-ана хакы турында булыр. Балаларның аларга карата нинди вазифа һәм бурычлары бар? Наил хәзрәт Юсупов вәгазеннән белербез. 7 октябрь Мәүлид көне. Сөекле пәйгамбәребезнең тормыш юлы һәм олуг эшләре хакында да сөйләп узарбыз. Яшьләр тормышында онытмыйбыз. Яшел фитнес премиясын тапшыру тантанасыннан репортаж. Бу җәйдә Яшел фитнес проекты Россиянең 50 шәһәрендә эшләде. Әлеге проектта катнашучылар бию, аэробика, йога, зумба, кроссфит һәм башка юнәлешләр буенча көндәлек бушлай тренировкалар, шулай ук фитнес фестивальләрдә катнашты. Һәм әлбәттә Яшел фитнесның премиясе дә тапшырылды. Бу спорт тантанасында безнең хезмәттәшебез Гөлнур Габдрахманова булып барысында тәфсилләп өйрәнеп кайтты. Biz bugün birinci bütün dünya fitness community premiyasında. Bugünkü programda kreativ trenirovkalar hem fikirdaşlar bilen söz alışu. Hem elbette бүләкләү тантанасы. Әйдәгез карыйбыз. Әлеге премияны тапшыру тантанасы Яшел фитнес федераль проекты уңайыннан узды. Бу спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә кагылышлы социаль юнәлеш. Бу шулай күнегүләр җәй дәвамында шәһәрнең төрле мәйданчыкларында узган. Мы очень рады тому, что именно такой проект, как Зеленый фитнес, зародился именно здесь, в Казани, в Татарстане. Яшел фитнес кебек проектның Казанда, Татарстанда барлыкка килүенә без бик шат. Хәзер ул инде республика чигеннән чыгып илебезнең 45 өлкәсендә яши. Россия Федерациясе спорт министрлыгы да бу проектка карата кызыксуны белдерде. Быел шулай ук бу проектка грант та бирелде. Премия тантанасы 23 сентябрь көнне узды. Премия өчен стильләштерелгән фотозонада кунакларны фотограф көтә иде. Тантана саннар белән ясалган видеоотчеттан башланып китте. Нас на протяжении всего лета проходили множество различных спортивных тренировок по всей России. Безнең җәй дәвамында төрле спорт секциялары эшләп килде. Россия буенча 45 төбәктә. Һәрбер тренер үзенең җәмәгатьчелеген булдырды. Йога, зумба, стретчинг буенча. Бүген без иң актив тренерларны бүләкләрбез. Аннары иң кызыгы башланды. Сәхнәдән гадәти булмаган күнегүләр узды. Татарча зумба, җанлы музыкага тренировкалар. В Зеленом фитнесе я уже 5-й сезон, у меня своя эксклюзивная тренировка. Она называется Латино фитнес. Мин Яшел фитнеста инде 5-нче сезон. Минем эксклюзив тренировкам бар. Латино фитнес дип атала. Очраклы рәвештә 2013 елда Селигерда уйлап таптым. Кешеләрнең бачата, сальса, меренге биюләрен бийсе килә, ләкин уялалар. Шуңа да махсус тренировка уйлап таптык. Дәресләрдә алар тип техниканы өйрәнәләр, алга таба парлы биюгә дә йөри башлыйлар. Сегодня у нас первая всероссийская премия комьюнити. Бүген бездә фитнес комьюнити бөтен дөнья премиясе уза. Ул әле беренче тапкыр гына үтә. Мин бүген үз төркемем белән чыгыш ясыйм. Җанлы музыкага зумба мастер-классын үткәрәм. Менә бүләкләү тантанасына керештеләр. Яшел фитнес тренерларын төрле номинацияләрдә бүләкләделәр. Рәхмәт хатларын шулай ук безнең шәһәрнең төрле фитнес комьюнити лидерларына да тапшырдылар. Бу чара җәй көне уздырылган күнегүләр сезонын ябуда иде әле. Монда сәламәт яшәү рәвешен сөючеләр очрашты, энергия алмаштылар. Шәһәребездә аңлы кешеләрнең күплеге үз сәламәтлегенә битараф булмаулары аеруча сөендерә. Күптән түгел генә Казанда Европа-Азия 15-нче халыкара яңа музыка фестивале узды. Фестиваль уңайыннан уздырылган 5 концертта Россия һәм чит ил музыкантлары башкаруында дөнья илләре композиторларының заманча музыкасы яңгырады. Быелгы фестиваль Россия халыкларының халык сәнгате һәм рухи мәдәни мирас елына багышланган иде. Европа-Азия халыкара яңа музыка фестивале Россиядә һәм чит илләрдә киң танылу алган улы музыкаль форумда әле ул. Моннан күп еллар элек әле яшь композитор чагында
Күп кенә чит илләрдә конкурсларда катнашып, урыннар алгач уйга калдым. Шушындый зур дәрәҗәдәге фестивальләрне нигә үзебездә дә, Казанда да оештырып карамаска дип сүз башлады бүгенге көндә Россиянең һәм Татарстанның композиторлар берлеге рәисе Рәшит Кәлимуллин. Мәдәният министрлыгы белән сөйләшеп, безнең правительство белән сөйләшеп, шундый и бер сүзгә килеп, менә шундый фестиваль оештырдык. 3 көн дәвам итәчәк фестивальдә 5 концерт программасы һәм тагын күп чаралар үткәреләчәк. Ачылыш концерты була, безнең Салих Сәйдәш залында, инде зур залында, Ирек майданында, консерваториядә концертлар да була, үзебезнең залда да була, композиторлар союзының бинасында, концертный залында, һәм Полинер дип әйтәләр, аны хәзер набережныйда да, шунда да тагын бер концерт була. Бик матур фестиваль булырга тиеш дип уйлыйбыз, шанам. Менә безнең яшь композиторлар да катнашалар. Эльмир Низамов да, Ильяс Камал да, Миләүшә Хәйруллина да, Эльмира Галимова һәм башкалар. Фестивальнең зур тарихы бар. Беренчесе моннан 29 ел элек үткәрелгән. Елдан-ел масштаб киңәя. Тик пандемия һәм санкциялар аркасында быел килергә теләүче Австралия, Аргентина, Перу, Чилидан музыкантлар килә алмаганнар. Быелгы катнашучылар арасында Үзбекстанда безнең бик элемтәләр бик әйбәт, шуннан киләләр. Аннарсын нидән Россиядән, күп регионнардан киләләр. Кытайдан, Вьетнамнан безнең дуслар зур делегация килә, шулай ук киләләр. Япониядән музыкант килә, американ композиторы Роберт Поллокның музыкасы яңгыраячак. Без уйлыйбыз, минем фикерем буенча да бик матур фестиваль узарга тиеш. Тире аралашу булырга тиеш диләр оештыручылар. Бик әйбәт национальный ансамбль килә. Элиста шәһәреннән, ул бик кызыклы ансамбль, аларның уйный торган жанрлары да бик кызыклы. Менә минем өчен бик әйбәт булыр безнең яшь композиторлар өчен. Ничек икән менә яңа тел, яңа музыка коралы, ничек яңа, ничек дип әйтим, ачылышлар, ничек эшли башка композиторлар. Мәсәлән, аннарсын безгә гусли дип әйтәләр, бу музыка коралын, цимбал да дип әйтәләр, нидән Минскидан килде профессор Вероника Прадед дигән бик әйбәт музыка уйнаучы. Аларда традициялар бик күп безгә караганда. Шуңа күрә без менә консерваториядә дә мастер-класслар ясыйбыз. Консерваториядә укучы балаларга, анда теләүче кешеләр дә килә ала, аннан бездә ансамбльләр дә бар, гүсләдә уйнаучы башка музыка коллективларда бар, гүсләдә уйный торган кешеләр. Менә аларга бик әйбәт булыр иде. Чөнки зур дәрәҗәле уйнаучы килә, и безнекеләр ирәнеп, күреп, тыңлап, шулай ук аннарсын бик әйбәт уйнасалар, безнең сәнгать өчен бик зур эш дип уйлыйм, бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Дөньяда шәйләр күп төрле була, такта шәй, бөртек шәй һәм төрек шәе. Мин Төркиядә ял иткәндә Ләйсән бер вакыт ашханәдә бардым, шәй сорарга мәйдәм, шәй истиyorum, шәй бирегез әле. Шунда эшләүче абый төрки шәй ясап бирәм, менә мондай була дип миңа заварка салып бирде, күп куе шәй, чефир инде. Чөнки алар шундый шәйчеләр инде. Сыйга әйтеп эшәргә туры килде. Куе рәхәтләнеп яндырып эчмичә шәй булмый диләр алар үзләре. Менә Илдар абый, әйдәгез әле бездә шушы шәйне ясарга ирәник, бәлки өйгә кайткач ясап карап, тагын шулай ичеп карарбыз. Төрек шәйен. Без татарлар рәхәтләнеп шәй эчәргә яратабыз. Ничә генә чынаяк эчсәк тә, һаман аз кебек тоела. Ишеттем, төрекләр дә шулай шәй яраталар икән. Аларның үзенчәлеге нәрсәдә? Әйе, төрекләр чыннан да шәй эчәргә бик каты яраталар. Иң беренче үзенчәлек булып төрекләрнең шәйникләре, ягъни чайданлык дип атала. Без татарларда ягъни шәйник бер булса, төрекләрдә күргәнечә икәү. Моның астқы чәйнигендә су кайный, өстәгесендә кара шәй пешә.
шәй пешә торсын, без төрекләрнең икенче үзенчәлекләре хакында бардак турында сөйләшик. Бардак? Нишле бу бардак? Безнең татарларда кәсә, ягъни чинаяк дип аталса, төрекләр моны бардак дип атыйлар. Ягъни шәйне шушы бардакларга салып эчәргә яраталар. Бездә татарларда шәй кайнар булса, аны тәлинкәгә бүлеп, суытып эчәләр. Әлеге тәлинкә шулай ук суытыр эченә салганмы? Юк, төрекләрдә бу тәлинкә бардак астына куела бер бизәк буларак. Ягъни Төркиянең кайсы шәһәренә китсәгез дә, нинди генә кафе, ресторан булмасын, менә шушындый тәлинкәләр һәрбер бардак астында булачак. Ул аларның традицион бер бизәге булып тора. Төрекләр гадәттә шәй янына нинди ризыклар куялар? Күрүм шәй ул шикләүкләр. Тагын бер аерма буларак, түрк шәйләрен эчкәндә алар яннарына һәр вакытта төрле шикләүкләр куялар. Без татарлар ияләшкән җимеш белән, бал белән эчәбез. Ләкин төрекләр җимешләрне шәй янына якында китермиләр дип әйтер идем. Ләкин Казанда торган төрекләрне татарлар хәзер җимеш белән дә шәй эчәргә өйрәттеләр. Шуңа күрә ул безнең бүген табында шулай ук бар. Нут шикләвеге, йөземнәр, фыстык, фундук, әстерхан шикләвеге һәм безнең татар җимешләре. Бездә татарларда бәйрәм ризыгы булып ул әлбәттә инде бавырсак, шәкшә, гүбәдәләр санала. Төрекләрдә нәрсә? Төрекләрдә бәйрәм ризыгы буларак төрле пахлавалар. Монда сез өчпишмак кебек хавуч пахлавасы да бар, куру пахлава диләр, фыстыклы пахлава, төрелгән сарма пахлавасы. Бу шулай ук фыстыклы куру пахлава һәм алар һәр пахлаваны биргән табынга куйганда, аны әстерхан шикләвеге белән бизәүне бик яраталар. Төрекләрнең шәй эчү традициясе белән таныштык. Бик зур рәхмәт сиңа, Шулпан. Хәзер шәй эчү вакыты җитте минемчә. Шәй эчеп карыйк әле. Башта салабыз кара шәй. Тавшан каны gibi olmuş. Онысы нәрсә инде тагын? Төрекләр шулай дип әйтәләр. Кара шәй бик куе булган очракта куян каны кебек булган дип әйтәләр. Әбиләр әйтмешли, зихеннәрем ачылып китте. Шулай ул. Халык сынавышларына ышансаң, сентябрь кыры булса, кыш салкын була. Без хәзер төп-төгәл әйтә алабыз, сентябрь безнең яңгырлы булды, димәк кыш та җылы булачак. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Чираттагы циклон Татарстан территориясын үз йогынтысына алды. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, уртача 10 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама ярчаллы Алабугада алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән яңгыр, уртача 11 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым төшемнәр көтелә 10 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Була, Чүпрәледә яңгырлы 12 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы, урыны белән яңгыр булырга мөмкин 11 градуска кадәр. Менә елларга кояш чыгачак һәм җылытачак дип фаразлана. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгыр көтелә, уртача 12 градус. Җил көньяк-көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.
Рәбигүл әуәл айының 12-нче көне ислам дөньясында зур тантана көне. Бөтен дөнья мөселманнарының зур бәйрәме. Бу көнне сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям дөньяга килгән. Шул көннән башлап ислам нуры җәелгән, бик күп мугҗизалар пәйда булган. Бу көнне бәйрәм итеп, Аллаһы Тәгаләгә кат-кат шөкраналар кылу, пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейхи саллямга салаватлар уку һәм аның хөрмәтенә аш-сулар әзерләп, дус туганнарың белән җыелу күркәм санала. Мәүлид айының фазиләтләре гомумән нидән гыйбарәт? Миргазиян мәчетенең имам хатибы Габдрәүф хәзрәт Забиров нәкъ менә шулар хакында сөйләр. Мөселман дөньясында күркәм вакыйга Мәүлид аена аяк басабыз. Бу айда пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям туган. Аллаһы Тәгалә бу айны мәхәббәт хисләре белән яраткан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина ва набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Sözümüzü başlıyoruz Allah Rabbimizin güzel isimleri bilen. Çünkü onun isimleri en güzel, en matur. Onun ismin yad etken, zikir kılgaç kişinin künüyle tanışlana. Ma'lum bulgança bizden üst takvimimiz var, kalendarimiz var. Bu hicri kalender ya kameri kalender. Birinci ayımızın ismi Muharrem ayı, ikinci ayımız Safar ayı, üçüncü ayımız Rabiul Avval ayı. Ol yazının başı degen. Ol Uşşakun Nabi, Söykülü Peygamberimizini aleyhisselamni en katı, en güçlü, en kuvvetli muhabbet bilen yaratkan, söygen kişilerinin ayı. İşq ol muhabbetinin zirvesi en yukarı noktası. Mine şol ayının 12. gününde 571 yılını Ceziratul Arab, Araplarının yarım utravında Anın garb tarafında, gün batışında ornaşkan, sahralar arasında ornaşkan Mekke şəhəri var. Şul şəhərdə 571 yılını düşənbə gün Söykülü Peyğambərimizin valədəti buldu, dünyaya kilivi. Ol özünün valədəti bilən bütün aləmlərini, bütün kişilik dünyasını hürmətlədi. Bizim üçün ul şatlıq. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jirgisine getirilgen peygamberlerimizin en soңгысы. Ул Аллаһы Тәгалә тарафыннан адәмнәрне туры юлга өндәү өчен бар ителә. Үзенең язмышы мисалында кешеләрне сабыр, ярдәмчел, киң күңелле булырга өнди. Һәр яклап үрнәк ул. Бу айда яратылганга мөселманнар өчен Мәүлид ае изге айларның берсе булып санала. Мәгълүм булганча, Россия Федерациясында 20 миллионнан артык мөселман яши. Yartısı İdel Ural boyunda, yartısı Kafkas yağında. Mine İdel Ural tübeginde bizim milletimiz elbette bu mevlidlerini ütkərəli. 4000'den artık Tatar avullarımız var. Bütün Tatar avullarında bu mevlidler uzdırılar. Hem Tatarlar eli şehirleştiler, şehirde yaşayırlar, şehirlerde de bu mevlidler uzdırılar. Әйе, мөселманнар мәүлид ташлары уздыра. Аллаһыны, Пәйгамбәрбез Мөхәммәдне искә ала. Интернет битләрендә дә җир йөзендә иң күркәм кеше дип язып эзләгәндә, җавап итеп Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллямны күрсәтә. Rabbimiz aytdı: "Ve rafa'na leke zikrak." Biz senin zikrini üstün kıldık. Söykülü Peygamberimiz küp zikir kılana. Çünkü Allah Teala'nın ismin üstün kıldı. Bu bir. İkinci, Söykülü Peygamberimiz insan kamil. Yani kamil, tulu, tügel kişiydi. Allah Rabbimiz kitabında aytdı: "Ve laqad kana lekum fi rasulillahi uswatun hasana." Dürüstlükte sizin için Allah'ın Resul elçisi Muhammed Aleyhisselam'da kürkem matur örnek var. O şahsının zahiri hem batını sıfatları, içtəgi hem tıştagi sıfatları kamil idi. Mənə i'tiqad yağından, ibadet yağından, əxlaq yağından, muamelət yağından Söykülü Peygamberimiz bizə örnek. Hem elbette ol əxlaq yəsiydi. Onun əxlaqın Rabbimiz üzü maktı. Ve inneke le'ala xuluqin azim. Dürüstlükte sin kürkem əxlaq yəsisin. Hem Söykülü Peygamberimiz üst peygamberliğinin bir vazifası, bir maksadı ahlakını kamilleştirir deyip aytdı. İnnemâ bu'istu liyutemmime mekârimel ahlak. Kürkem ahlakını kamilleştirir için, tuturur için, tamamlar için, tügeller için minci berildi. Bu ayda Allah'ını, Peygamberimizni, yakınlarımızını dağında katı yaratу керек. Аларны һәр чак истә тоту сорала. Аллаһыга шөкер итеп яшик, булганына сөенә белик. Мөселман кардәшләребезне һәр чак сәламлик, хәлләрен белеп торыйк. Һәр барчабызга ике дөнья бәхетенә ирешергә насип булсын.
Әлгі теманы дәвам етер үшін студиябызға қонақ шақырдық. Құлшариф мәчетінің имам хатибы, Татарстан Республикасы муфтийінің бірінші орынбасары Илфар Хазрет Хасанов. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Бүгін енді біз зор бәйрәмгә керәбез, Мәулид бәйрәме, менә әлеге бәйрәмгә ничек әзерләнергә һәм ничек үткәрергә кирәк? Шушы Мәулид бәйрәменең әһәмиятен, мәгънәсен аңлау өчен мин сезгә бер пәйгамбәребезнең тормышыннан булган бер вакыйганы зикр итеп китәргә телим. Үзебезгә дә, сезләргә дә. Бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар белән утырганда, әле генә менә ислам динен кабул иткән бер кеше аның каршысына килеп баскан һәм әйткән: "Я Расулаллах, җаһилият чорында, ягъни ислам динен кабул итәргә җиткән вакытка кадәр булган вакытта, яшәгән мизгелләрдә минем тормышымда бер вакыйга булган иде. Шуны сиңа сөйләп китәргә телим" дигән. Пәйгамбәрбез: "Я Расулаллах" дигән һәм сөйли башлаган. "Беләсеңме, я Расулаллах, минем кыз балам бар иде. Бер вакыт өйгә кайттым да хатыныма әйттем: 'Әй хатын, баланы киендер, юындыр, матур киемнәр кидер. Хәзер мин аны алып китәм, синең туганнарыңа алып барам' дип әйттем" ди. Хатыным шушы сүзләрне ишеткәч, кинәт елап җибәрде, ләкин миңа каршылык күрсәтә алмады. Йылы-йылы кызымны юындырды, киендерде. Ә мин кызымны җитәкләп өйдән чыгып киттем, ә хатыным арттан ишек бусагасына егылып, артыбыздан елап карап калды. Мәккә шәһәренең кырларына чыктым да, бик күп казылган чокырларның берсенә килеп, кызымны үз кулларым белән шунда этеп төшерергә теләдем. Ләкин кызым шапаныма ябышып калды да: "Әтим, тукта әле, синең шапаныңа тузан кунган бит, шуны кагыймчы" дип ялварды. Ләкин мин кызымны ишетергә теләмәгәндәй сыман, баламны аякларым белән тибеп төшердем дә, терләтә күмеп куеп, өйгә кайтып киттем, бер нәрсә булмагандай диде. Бу сүзләрне ишеткән Расулулла, аның янәшәсендә булган сахабалар кинәт сискәнеп киткәннәр. "Нишлисең син, тукта, җитте булды. Шушы сүзләр белән пәйгамбәребезнең кәефен төшердең бит син" дип әйткәннәр. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларны туктатып: "Туктагыз. Әйтмәгез аңа бер сүздә. Яле, менә шушы сөйләгән вакыйгаңны, булган вакыйгаңны тормышында тагын икенче мәртәбә сөйлә әле" дип әйтә. Һәм теге кеше икенче мәртәбә кабатлый. Икенче мәртәбә кабатлаганнан соң, яна Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллям өченче мәртәбә кабатларга куша. Пәйгамбәребез тыңлый. Тыңлаганда исә күз яшьләре мөлдерәп шушы әйме күзләреннән чыга. Шушы кабатлатуы белән пәйгамбәребез әйтергә теләгән: "Әй халык, әй кешеләр, әй бәндәләр, карагыз, ислам дине сезне нинди куркыныч эшләрдән, гамәлләрдән, кабахат күренешләрдән чыгарды бит, коткарды бит" дип. Менә шуның белән әһәмиятле Мәүлид. Шушы пәйгамбәребезнең дөньяга килү ул нур булды. Безне, кешеләрне, дөньяның караңгылыгыннан, вахшилектән, кабахатлыктан безне коткарырга теләде. Йылдызларга табынмасыннар дип. Хәмер эчмәсеннәр, ата-анага каршы әйтмәсеннәр, балаларын терләтә күммәсеннәр, мәгәр бер илаһка гына, бер Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылсыннар дип. Шуңа пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям чакырды, индәде. Шуңа Мәүлид бәйрәме бик әһәмияткә ия. Һәм бу көннәрдә республикабызда дини нәзарәт тарафыннан ниндирәк чаралар үткәреләчәк? Алланың биргәненә шөкер, безнең күпчелек мәчетләребездә Мәүлид укылачак, Алла биргән булса, касидатул бурда дип әйтелә бит инде улайымы. Ул да булса салаватлар әйтеләчәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренең тормышын зикр итәчәк без, Алла биргән булса. Һәм менә безнең дә Алла биргән булса, шушы бүген Җомга көне әйеме, иншалла, җомга намазын укыганнан соң Болгар шәһәренә юлташакбыз, Алла биргән булса, Ак мәчеттә матур итеп имамнарыбыз җыелышып, әйеме шушы Болгар Ислам академиясында укыган шәкертләребез белән бергәләшеп, Алла биргән булса, Мәүлид укыячакбыз, салаватлар әйтәчәкбез, һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренең хәдисләрен искә алачакбыз, гыйбрәт алачакбыз, Алла биргән булса. Һәм инде шулай ук безнең дөнья нәзарәтендә, Алла бирса, Галиф мәчетендә әйеме, шулай ук илә намазыннан соң Мәүлид укыячакбыз, Алла биргән булса.
менә өйдә нәрсә эшләргә кирәк? Әйе, менә өлкән кешеләрнең вазифалары нидән гыйбарәт? Без гыйбадәтләребезне ничек арттырабызмы? Нәрсәләр тиешле? Беләсезме, иң мөһиме салават әйтү. Салаватларның төрләре бик күп. Әйеме, аны әбиләребез дә, бабайларыбыз да белә, ул телләребезгә дә бик җиңел Аллаһның биргәненә шөкер. Пәйгамбәребез әйтә, әгәр берәү миңа бер кеше бер салават әйтсә, Аллаһ Таала ул бәндәгә 10 салават әйтер ди. Икенче бер хадисендә, әгәр миңа бер кеше салават әйтсә, теләкләренә ирешер ди, әйеме. Хишисыз җәннәткә кермичән калмас дип әйтә. Менә шушы изге бәйрәм көннәрендә генә түгел, әйеме, Мәүлид айында гына түгел. Әлбәттә, Мәүлид айы, Мәүлид бәйрәмнәре бик саваплы. Әмма менә шушы көннәрдән файдаланып, әйеме, шушы форсаттан файдаланып, Пәйгамбәребезнең иң мөһим тормыш юлын өйрәнергә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки Пәйгамбәребезнең әйеме тормышында бөтен безнең менә үзебезнең яшәешебездә барлыкка килгән сорауларга бөтен җавапларда тупланган бар. Илфар хәзрәт, тагын бер сорау биреп китәсем килә. Менә вәсвәсәгә бирелү хәзерге вакытта бик популяр, ул менә шайтан безне адым саен кытыртып тора. Шайтанның менә шушы вәсвәсәсенә бирелмәс өчен без нәрсә эшләргә тиеш, көн саен нинди гамәлләр кылырга тиеш? Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләргә язылып ишетә алачаксыз. Без исә Илфар хәзрәт белән аңа зур рәхмәтләр әйтеп, уңышлар теләп саулашабыз. Эшегездә чыннан да алдагы көннәрдә дә уңышлар булсын. Рәхмәт. Тапшыруыбызны исә психолог киңәше белән дәвам итәрбез. Безнең өлкәннәр декадасы инде төгәлләнеп килә, ләкин шулай да өлкәннәребезгә карата хөрмәт һәм ихтирам кимемәскә тиештә. Психолог киңәшләрендә дә нәкъ менә өлкәннәргә файдалы нәсихәтләр ишеттербез кебек. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Инде без матур адымнар белән, җиңел адымнар белән октябрь аена килеп кирдек. Матур көз аеның 2нче аена дип әйтик. Һәм шушы 2нче ай инде безнең өлкәннәр көне белән, өлкәннәр декадасы белән башланып китте. Шушы декада вакытында өлкәннәребезне матур бәйрәмнәре белән котларга өлгерсәк иде. Кемнәрдер бәлки бу турыда онытып җибәргәннәрдер, әле вакытыгыз бар. Инде өлкәннәргә үзегезнең игътибарыгызны күрсәтергә. Һәм инде шуны да әйтергә кирәк, форсаттан файдаланып, менә безнең өлкән буын вәкилләре, шәһәрдә яшәүчеләр, авылда яшәүчеләр, районнарда яшәүчеләр, ничегрәк итеп уздыралар икән соң алар көннәрен дигән сораулар килә. Шәһәрдә яшәүче өлкәннәргә инде әлбәттә ничектер җиңелрәк кебек карыйбыз без, бит аларның менә шушы матур картлык чырлары дип әйтик. Матур уза, чөнки алар шәһәрдә театрларга, киноларга йөри алалар, ниндидер клубларда очраша алалар, мастер-класслар, гомумән мәдрәсәләргә йөри алалар. Шулай бит үзебезнең мәчетләребезгә, мәркәзебездә урнашкан мәчетләргә йөреп танышлары, дус-ишләре белән аралаша алалар. Инде авылда яшәүче өлкәннәребез, әлбәттә, аларның да тормышы матур, аларның да аралашыр дуслары, кешеләре бар. Һәм инде менә монда шуны әйтергә кирәк, авылда әлбәттә теге мәдәни үзәкләр алар азрак. Шулай да безнең бар авылларда мәдрәсәләребез, клубларыбыз, мәдәният йортлары дип әйтик. Һәм инде район тарафыннан, авыл советы тарафыннан бик күп төрле чаралар уздырыла. Һәм шушы төрле чараларда катнашып, үзләренең тормышларын ямьләндерсәләр иде дигән теләктә калабыз. Һәм инде менә безнең буын вәкилләре өлкән буынга карап үрнәк ала. Менә шушы үрнәкне ничек итеп алырга соң? Минем дә авылда әби бар дип кенә түгел, менә шушы әбигә карап, ак яулыклы әбигә карап, сокланырга без өйрәнергә тиеш шушы өлкәннәрдән. Шуңа да инде өлкәннәргә әйтәсе килә. Һәр вакытта да позитив рухта булыгыз. Үзегезнең оныкларыгызга, оныкчыкларыгызга бәйләргә өйрәтәсезме, шигәргә өйрәтәсезме? Яисә инде үзегезнең тормышыгызда булган кызыклы вакыйгалар белән бүлешеп, аларга менә шушы яшәү рәвешләренә дәрт истисезме? Барысы да сездән тора. Чөнки бүгенге көндә өлкәннәрдән менә үрнәк алып яшәү, өлкәннәрнең фикеренә колак салу, ул әлбәттә безнең буынны, яшь буынны, киләчәк буынны бары тик алга илтәчәк. Һәм инде сезнең киңәшләрегез белән бездә яшәсәк, тормышыбыз матур булыр дип уйлыйм. Хөрмәтле өлкәннәр, өлкән буын вәкилләре, гомер көзегезне моңсуланып уздырмагыз, матур итеп, елмайып,
кадерле балаларыгыз, оныкларыгыз белән бергә уздырырга насип булсын. Һәм инде аларның уңышларына сөенеп, озын-озак еллар, озын-озак гомерләр яшәргә насип булсын һәрберегезгә дә. Пәйгамбәребезнең бер хәдисендә әйтелгәнчә, безнең ата-анага хәтта уф дип тә дәшергә хакыбыз юк. Без аларга бары тик назлы, татлы сүзләр әйтергә тиеш. Һичшиксез ата-ананы хөрмәт итү әдәп-ахлакның төп баганасы булып тора. Аларны рәнҗетү, сүзләренә колак салмау, эшләренә ярдәм итмәү исламда иң зур гөнаһлардан санала. Үзен тудырган кешеләргә мехрибанлы булган бала бер кайчанда савабын алмыйча калмас. Аллаһ Тәгалә ата-анасын хөрмәтләгән кешегә җәннәтендә насип итәр, иншаллах. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har birigizga Alloh Taolaning salami, rahmati va barakati bo'lsin. Jumu'a kunlari muborak bo'lsin. Har birimizning tilagan tilaklarimiz, qilgan duolarimiz qabullardan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bilib va bilmisha qilgan Alloh ham kishi gunohlarimizni, xatolarimizni g'afu eylesin. Allah subhanahu wa ta'ala An-Nisa surasında bizga ayta: "A'udhu billahi minash-shaytonir-rajim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Allah subhanahu wa ta'ala ayta: "Миңа гына гыйбадат кылыгыз, миңа ширик китермичә" дип Раббыбыз әйтә. Һәм әти-әнигезгә карата яхшы мөгамәләдә булыгыз ди. Карагыз әле нинди хикмәтле аят. Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля үзеннән соң, үзенә гыйбадат кылудан соң икенче булып әйтте: "Әти-әнигезгә карата яхшы мөгамәләдә булыгыз" диде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да үзенең бер хадис шәрифендә безгә әйтә: "Әти-әнинең ризалыгы Аллаһ ризалыгы" ди. "Әти-әнинең ачуы Аллаһ ачуы" дип әйтә. Без сезнең белән җәмәгать һәрберебез әти-әни безгә карата яхшы мөгамәләдә булырга тиешбез. Аларга ихтирам белән мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Аларны олыларга, зурларга бу безнең һәрберебезнең бурычыбыз булып тора. Аллаһу субханаху ва тааля шулай ук безгә Исра сурасында да әйтә: "Ва ла тaqulлахума уф ва ла танхархума ва куллахума каулан карима." Раббыбыз әйтә: "Аларга уф дип дәшмәгез" ди. Менә алар улыгайгач, улы яшьләргә җиткәч, уф дип аларга дәшмәгез. Тавышларыгызны аларга карата күтәрмәгез дип әйтә Раббыбыз. Аларны ихтирам итеп, аларга мөлаим, матур сүзләр белән генә дәшегез дип Аллаһу субханаху ва тааля безгә әйтә. Әйе, чыннан да безнең бит икенче сәбәп шушы дөньяга килүебез, ул була безнең әти-әниләребез. Шуңа күрә без сезнең белән һәрберебез аларны ихтирам итәргә тиешбез. Аларга ярдәм итәргә тиешбез. Әгәр дә күчеп киттек икән әти-әниләребездән, аларга килгәләп торып ярдәм итәргә бу безнең һәрберебезнең бурычыбыз. Әмма ләкин әгәр дә безнең әти-әниебез китте икән шушы дөньядан мәңгелек тормышка, без аларга дуа кыла алабыз. Бу аларга булачак зур бүләк. Әҗир савап аларга да, үзебезгә дә булачак. Я Раббым, минем әти-әниемне җәннәт әһелләреннән кыл. Аларның гөнаһларын гафу әйлә. Коръәни Кәримдә дә шундый дуа китерелә: "Раббирхамһума кама раббаяни сагира." Я Раббым, алар миңа бала чакта булганда мәрхәмәтле булган кебек, аларга да карата, Я Раббым, мәрхәмәтле бул дип, Аллаһ Тәгалә безгә шулай итеп дуа кылырга өйрәтә. Шуңа күрә Аллаһ Раббул Гыйзза һәрберебезгә әти-әниләребезне ихтирам итеп яшәргә насип әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Чираттагы циклон Татарстан территориясын үз йогынтысына алды. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә баулазына кайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, уртача 10 градус. Төньяк чыгыш Түбән Кама ярчаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак 10 градуска кадәр.
Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән яңгыр, уртача 11 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелә 10 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Була, Чүпрәледә яңгырлы 12 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы урыны белән яңгыр булырга мөмкин 11 градуска кадәр. Менә елларга кояш чыгачак һәм җылытачак дип фаразлана. Башкалабыз Казанда болытлы һава урыны белән яңгыр көтелә, уртача 12 градус. Җил көньяк көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте гүзәл затларның күп санлы үтенечләре буенча мөселман яшьләре арасында популярлык казанган Яшь килен проектының 7нче сезонын башлап җибәрде. Бу юлы яшь килен булырга 50 мөслимә теләк белдерде дип хәбәр итә нәзарәтнең матбугат хезмәте. Киленнәр мәктәбе 17 яшьтән алып һәм өлкәнрәк булган, кияүдә булмаган, кияүдәге һәм кызларны кияүгә бирергә җыенган әниләр өчен оештырыла. Ничек кенә булса да игелеге һәм файдасы булсын. Без исә Дугалы җиһан сәхифәсенә керешербез. Һәм аның даими алып баручысы Ләйсән Гайнуллинага сүз бирелә. Ләйсән, рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Моннан 17 ел элек Ульяновск өлкәсенең татар автономиясе каршында гарәп графикасында укырга, язарга һәм ислам дине нигезләрен өйрәнү курслары ачылган иде. Узган атнада Яхшәмбе мәктәбе үзенең чираттагы яңа уку елын башлап җибәрде. Изге Коръәнне өйрәнергә теләүчеләр арасында 10 яшьтән алып 70 яшькә кадәрле булган милләттәшләребез дә бар. Яхшәмбе мәктәбе мөгаллимнәре һәм шәкертләре белән безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафинда очрашып кайтты. Әле апрель озағындағына әлеге 3 еллык курсларда чираттагы чыгарылыш кичәсе булып узган иде. Ул чакта аны 25 укучы тәмамлаган булса, быел тагын 18 хатын-кыз килгән. Араларында 75 яшьлек Илма Сабый да бар. Давно килергә исәп бар иде инде. Булай мин мәчеткә йөрим, нигә үзең әйтмешә, Ак мәчеткә дә барам. Мне Дзержинскийга да киләм. 17 ел эшләү дәверендә әлеге курсларда 400-гә якын кеше диплом таныклыгы алып чыккан. Дөрес, монда килүчеләр гарәпчә укый белмәсәләр дә бала чакта өйрәнгән догаларны әле бүген дә хәтерлиләр. Шул искә калган догалар, алар бүген дә минем белән исемдә башымда яңгырап торалар. Самар якларында туып үскән апалы сеңле Галия һәм Нуриянең дә бабалары заманына күрә укымышлы кеше булган. Аннан өйрәнгән догалар бүген дә хәтердә. Арабча не только читал, он понимал арабский язык. Безнең бабаебыз, ике бабаебыз да арабча сөйләштеләр дә, и безне өйрәттеләр. Альхамдулиллахи раббил аламин, иррахман рахим, малики яумиддин, ияка набуду ва ияка настаин, ихдинас сираtal мустақим. Зур тормыш һәм укыту тәҗрибәсе булган мөгаллимәләр яңа укырга килүчеләргә үгет-нәсихәт бирәләр, киңәшләре белән дә уртаклашалар. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән: "Кем гыйлем алу юлына баса, аңар Аллаһ җәннәт юлын якынайта, җиңеләйтә" дигән. Мөгаллимә Нурия Нурдинова мәдрәсәгә укытырга йөрүемне үземә Худайдан бирелгән бүләк дип кабул итәм ди. Шундый шатланып киләм, кичкә кадәр торам. И кайтканда шатланып кайтам, менә мин тагын бер хәзинә алып кайттым. Хәзинә нәрсә ул? Байлык, дин байлыгы. Әйтәм әйтмешли, байлык ул материаль бер ни түгел. Менә дин байлыгы ул шундый зур шатлык. Курсларның җитәкчесе Асия ханым Мөлекова белдергәнчә, дәресләрдә әхлак, тәрбия темасына һәм татар телен өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Без бит татарча укытабыз. Безнең әле үзебезнең килгән шу шәкертләребез арасында да татар телен бик әйбәт белмәгән кешеләребез дә бар. Алар бездә чыгып киткәндә рәхмәт әйтеп, мин татарча да өйрәндем, гарәпчә укырга да өйрәндем дип шатланып чыгып китәләр. Яңа уку елы башлану тантанасына әлеге курсларны узган ел тәмамлап чыгучылар да килгән. Бер вакытта да әйтмәгез, укый алмыйбыз, уңайсыз димәгез. Юк, андай юк, тырышлык кына кирәк. Бүген бер ел укысагыз, иртәгә икенче ел укысагыз, сезнең укугыз
уже хутлана бара. Мәчеткә укырга иртәрәк килергә кирәк икән. Минем үкенечем бар, мәчеткә укырга килгәндә иртәрәк вакыт табарга кирәк. Без барыбыз да әйтәбез инде вакыт юк ди. Вакыт бар, ул кирәк булганда вакытны табып була. Шуңа күрә минем үкенүем иртәрәк килеп укырга кирәк булган икән. Менә хәзерге вакытта үземнең әтиәниемә дәгаларны кылам, үземнең әрвахларга, үзем белән бер туганнарга үзем үз кулым белән күтәреп укып дәгалар кылам. Варис Хаҗи Рауилов яңа уку елын башлап җибәрү тантанасында чыгыш ясап, биредә утырган хатын-кызлар бу курсларга шәкерт булып киләләр, тагын 3 елдан исламны тирән белүче абыстайлар булып чыгачаклар дип, аларны мәчетләргә ешрак йөрергә чакырды. Үткәндә күзе булганның киләчәктә үзе булыр диләр. Шуңа күрә без дә халкыбызның гореф-гадәтләрен югалтырга тиеш түгел. Халык зирәклеге ата-бабаларыбызның тормыш тәҗрибәсе буларның барысында яшь буынга бик кызык һәм алар үткәннәргә кайтып барысында өйрәнергә омтыла. Мәсәлән, Казакстан башкаласы Астанада ерак юлга озату юласы үткәрелде. Бу юла нәрсәдән гыйбарәт икән? Әдилә Тыгбатова белеп кайтты. Мин дә китәм ерактарга, туган ягым синнән айрылып, туган ягым синнән айрылып, достарымды синдә калдырып. Ни өчен сөлгене тагып алдың? Бездә инде татарларда шундый гореф-гадәт бар. Озын юлга чыккан кешенең тәненә ак сөлгене, озын ак сөлгене тагалар. Шушы ак сөлге, ак тастымал, шушы юлы ак булсын дип һәм озын юлның билгесе. Шул юлдагы очраткан кешеләрнең уйлары ак булсын, эшләгән эшләре уң булсын дип сөлге такканнар борынгы заманнарда. Менә инде сөлге бәйләнгән, хәзер инде өлкән буыннан ерак юлга иң изге теләкләргә һәм киңәшләргә вакыт җитте. Шушы көннәрдә ислам чит илгә укуга китә һәм бүген ул зур табын артында иң якын дусларын бергә җыйды. Син матур, шундый акыллы бала. Еракка барсаң да юл табарсың дип уйлыйм. Чөнки дөрес тәрбияләнгәнсең. Уңышлар телим. Тугры дусларың яныңда булсын. Барлык ишекләр ачылсын алдыңда. Амин. Ислам турында сөйләсәк, аның Казакстанда татар мәдәниятен үстерүдә зур ролен билгеләп үтү мөһим. Астана шәһәренең татар-башкорт үзәге активисты буларак күп еллар арасында ислам сәхнәдә үзе генә чыгыш ясап калмыйча, яшьләрне дә үзенә җәлеп итте. Барысында халык биюләргә, җырларга өйрәтте. Аның иҗади номерлары Сабантуйда һәрчак мәсәкүләм һәм кызыклы спектакль белән аерылып торды. Моннан тыш ислам милли татар кухнясы белән дә бик таныш. Менә сезгә токмаш та, шәкшәк тә, бәлеш тә. Ул нинди генә ризыклар әзерләми. Хуҗабикә көнләшер иде. Ул бик талантлы булып, үзе бик тиз халыкка якыная, үзенең җылысын күрсәтә. Без аңа уңышлар телибез. Укуында инде укуын бетереп, каникулларга кайтканда безнең урталыкларга килер дип ышанабыз. Зум белән расстояниедән да бүтән эшләрне алып барыр, татар эшләрендә бер-беребезгә булышырбыз дип ышанам. Исән-сау җөрү бәхетле бул. Рәхмәт. Үз милли традицияләрен, гореф-гадәтләрен, яуларын һәм бәйрәмнәрен саклау һәр халык мәдәниятенең иң мөһим өлеше булып тора. Алар берничә гасыр дәвамында формалашкан һәм аларда халкының тормыш рәвеше, аның гадәтләре, милли үзенчәлекләре чагылыш тапкан. Шунлыктан бүген безнең төп бурычыбыз аларны истә тоту һәм буыннан буынга тапшыру дип уйлый ислам. Без чыннан, эченнән, тышыннан, сыртыннан, эчендә татар. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Бөек ватан сугышы. Әлеге афәт миллионлаган кешенең гомерен генә түгел, көп-кечкенә балаларның балачагын, яшүсмерләрнең беренче мәхәббәтен, тормышларын, шатлыкларын урлап, һәр көнен борчу хәсрәткә, ачлыкка, ялангачлыкка тергән. Кайбыш районында бу көннәрдә генә Бөек ватан сугышы авырлыкларын кичергән, намуслы хезмәт белән көн күргән сугыш чоры балаларын хөрмәтләү максатында район үзәгендә һәйкәл ачылды. Һәм әлеге чарадан репортаж тәкъдим итәбез.
Аллаһка шөкер, халык ярдәме белән, инде үзебезнең депутатыбызның, Фәнил Фиргачның ярдәме белән шундый матур һәйкәл ачылды. Һәрберебезнең теге әйтергә кирәк, күз алына килеп баса, шулай бит. Менә минем дә әтияне 32-36 елгылар мин үзебезнең әтияниләрне күз алына китерәм инде монда, чөнки алар сугыш вакытында хезмәт иткәннәр, җир сукалаганнар. Безнең районыбызда шундый акция игълан иткән идек. Ничек соң, безнең бит инде һәйкәлләребез күп. Әйдәгез, сугыш чоры балаларын бер нинди һәйкәлдә теге үзенә тез тапмый дип әйтергә кирәк инде. Инде менә халыктан бик күп инициативалы кешеләр чыкты инде. Әйдәгез соң, бик авыррак булса, без үзебездән дә җыйык әле. Бу сугыш чоры балаларын искә төшерик әле дигәннән, без инде моны хуплап алдык. Теге заманны бүген бизи торган матур һәйкәл килеп чыкты. Инде безнең бабайларыбыз мылтык коралы белән сугышкан булсалар, бу менә бу сугыш чоры балалары инде менә шундый корал белән үзебезнең биек җиңүне тагын да якын айтканнар дип әйтәсе килә инде. Кайбыш халкы да бик тырышты. Бездән дә ярдәм булды. Бик матур проект булды. Шуңа күрә көтеп, теләп һәм бик матур мемориал дип әйтим инде. Монда күп дуслар бар, шуңа күрә бик матур булды. Бик зур рәхмәт. Якташыбыз Татарстанның халык шагыйре Шәүкәт Галиев, ул әтисен сугышта югалткан, матур иттереп аңгар мөрәҗәгать иткән инде заманында. Сугышларда һәлак булганнар, хәтердәсез, мәңге туганнар дигән. Башка җирдә бармы, юкмы? Без әзрәгезләндек. Интернет шелтәрендә Россия буенча bir 4-5 һәйкәл эзләп таптык. Безгә алар күпмедер дәрәҗәдә кирип китәргә ярдәм иттеләр. Әмма ләкин Татарстанда әле мин мондый һәйкәлне тапмадым. Интернетта да, башка җирдә дә. Мин шушы авылда туып, шушы авылда үскән. Әти безнең 41-нче елда иң беренче көнне сугышка китте. Безнең әни 6 бала белән калды. Иң әти безнең фирмада эшләгән, игене күп булган 2 ятим бала алып кайткан. Алар бездә мин тумаган булган ул чагында. Алар бездә 10 ел яшәгәннәр. Менә исән-сау шулар хөрмәтләп кайтырмын дигән. Үзеңнекеләргә биргәнчә аларга беренче ризыкны бир дигән әнигә киткәндә. Без бергә үстек, 6 бала бер табактан таш табактан ашап. Менә хәзер шулардан бер мин исән калдым. Менә үзебезгә җанна җыелып утырган кебек күрдек. Менә шулай җыелып утырасак, әни ишек алдыннан кирмичә, утакабыз мидер. Балаларга исән саулык бирсен. Сугышлар булмасын, без күргәнне күрмәсеннәр, Ходаем алар. Белгечләр фикеренчә, хәзерге вакытта температура нормадан 4 градуска түбәнрәк. Шуңа да карамастан урамда йөрүләре рәхәт, бигрәк тә кичке сәгатьләрдә һава саф, җиңел, яңгыр явып тормаса, рәхәтләнеп йөрергә мөмкин. Синоптиклар мәгълүматы. Исәнмесез! Эфирда һава торышы чаралышы. Чираттагы циклон Татарстан территориясын үз йогынтысына алды. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә баулазына кайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, уртача 10 градус. Төньяк чыгыш түбән Кама ярчаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән яңгыр, уртача 11 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым төшемнәр көтелә 10 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Була, Чүпрәледә яңгырлы 12 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы, урыны белән яңгыр булырга мөмкин 11 градуска кадәр. Менә елларга кояш чыгачак һәм җылытачак дип фаразлана. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгыр көтелә, уртача 12 градус. Җил көньяк чыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.
Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Студиябызның чираттагы кунагы Бөтен Россия Татар гаиләсе фонды директоры, югары категориялы табибе, Россия Федерациясының сәламәтлек саклау отличнигы Миләүшә Гайфуллина. Хәерле көн, Миләүшә ханым. Хәерле көн. Миләүшә апа, менә сез укытучылар гаиләсендә тугансыз икән. Менә ничек ул? Укытучылар көнен билгеләп. Әйе, бу атнада әле без бәйрәмдә билгеләп үттек. Ничек ул укытучылар гаиләсендә туу? Укытучылар гаиләсендә туу ул мин аны бәхет дип саныйм. Таләпләре югары булса да, укытучы гаиләсендә яшәүнең тормыш барышында алдагы көннәргә бик зур ярдәм ул. Кеше тәрбияле булып үсә, үзегез беләсез, укытучы баласына бөтен нәрсәдә рөхсәт ителми, бөтен гаилә, башка гаиләдә үскән балаларга рөхсәт иткән шикелле. Миндә менә шушындый тәртипле гаиләдә үстем дип уйлыймын. Әнием минем Татар Сарсазы авылында яшәп, 5 километр күрше Роман авылына укытырга йөрде, аннары Татар Сарсазында укытты. Әтием колхоз рәисе булып эшләде. Татар Сарсазы авылында мәчет салдырып калдырды. Менә шушындый матур гаиләдә үскәнемә шатланып утырам. Инде менә гаилә дигәннән, гомумән Бөтен Россия Татар гаиләсе фондының эшчәнлегенә килсәк, ниләр башкарасыз, нинди эшләр алып барыла? Бөтен Россия Татар гаиләсе фонды 17 ел бит инде безнең Мәскәүдә юстиция министрлыгында теркәлгәненә 2006 елда теркәлде. Бик актив эшлибез. Менә хәзер бөтен Татарстанның бөтен районнарында да Татар гаиләсе фондының бүлекләрен ачу өстендә эшлибез. 35 районда инде ачылды. Калган районнарда үзләренең кандидатураларын җибәреп торалар. Бу эштә безгә Дәүләт Советы депутаты Камил Асхатович бик зур ярдәм итә. Менә әле күптән түгел генә Удмуртиядә Татар гаиләсе фондының бүлеген ачып кайттык. Анда да бик матур татар гаиләләре бар, бик үрнәк татар гаиләләре бар. Башкортстанда, Ульяновскида, Чувашиядә, Шыгырданда менә шушындый матур чаралар уздырып эшлибез. Менә инде бу татар гаиләсе генә бу чараларны уздыра дип әйтәсем килми. Иҗтимагый оешмалар, алар бөтен оешмалар белән дә бергә эшләгәндә генә эшнең нәтиҗәсе була. Бездә менә министрлыклар белән эшлибез, дини оешмалар белән эшлибез, иҗтимагый оешмалар белән масса күләм мәгълүмат чаралары, бөтенесе менә телевидение, радио, газета, журналлар, менә шушындый актив эш бара. Бу менә бу татар гаиләсе дигән сүз, ул бит инде Татарстанда гына түгел, Россиядә бит без икенче милләт, дәүләт ясаучы милләт. Шунарга күрә татар гаиләсенең бөтенлеге, татар гаиләсенең булганлыгы, тырышлыгы безнең Россия Федерациясын саклап калуда да, аның үсешендә дә, аның менә алга китүендә дә бик зур өлеш кертә. Шунарга күрә татар гаиләсе булган, татар гаиләсе бар, һәм татар гаиләсе булачак, Алла бирса дип яшибез, эшлибез. Шулай да менә татар гаиләсе нәрсәсе белән аерылып тора ул дигән сорау бирәсе киләме? Әйе, аның асыл рухи кыйммәтләре нидән гыйбарәт? Менә татар гаиләсе дигән иң беренче аерыла торган сүз, менә безнең татар гаиләсендә кыз әнисе, малай әнисе икенче төрле кабул ителә. Менә рус милләтендә, башка милләтләрдә дә ул менә ул анасы, ул икенче төрлерәк статуста бара. Минем улым да, кызым да бар. Мин ике статуста да була ала торган кеше. Менә шунарга күрә, төшче дигән сүз, ул безнең милләткә хас сүз түгел. Бездә хатынның әнисе, ул алай күренеп, кияү белән командовать итеп, ниндидер анда эшләр эшләп, үзенең барлыгын күрсәтеп яшәми. Ул кызын тәрбияләгән инде. Кызын гаиләдә, ире гаиләсенә барып, бәхетле яшәсен өчен тәрбияли, баланы кичкенә вакытында. Аннан соң ул кызга, ул кызның тормышына кысылып, тыгылып, иретеп тормый. Анда иренең әнисе бар. Менә шул вакытта татар гаиләсенең иң үзенчәлеге менә шушында. Без менә ул үзенчәлекне югалтып барабыз. Ул үзенчәлек әгәр дә сакланса, безнең гаиләләребездә аерылышучылар да әз булыр иде. Олыларны олы итү, кечеләрне кече итү, олыларны олы итү, олыларның үзеннән дә тора. Кызның әнисе бөтен җиргә тыгылып йөрсә, ул инде анарга хөрмәт булмый. Ә менә иратның әнисе акыл өйрәтсә дә, тәрбияләсә дә, ул татар гаиләсендә матур күренеш. Ул битараф түгел бу әни дигән сүзне аңлата.
Менә иң зур үзенчәлеге шушында. Монда инде яшьлегеңдә күп тырышсаң, картлыгың җиңел үтәр дигән кебек, тәрбиягә күбрәк әһәмият салсаң, олыгайгач инде олыгайгач рәхәт була. Кызың да бәхетле була. Бәхетле кызың бәхетле булгачтан бит инде синең дә борчуың булмый, яни кеше буларак, менә кичкенә вакытында кыз балаларны әйбәт итеп тәрбияләсә, менә тәүфиклы, михрбанлы, шәфкатьле, кешеләрне ярату, менә шушындый эшләргә өйрәтеп, эшрәтеп белә торган итеп тәрбияләсәң, аннан соң инде картайган көнеңдә кыз әнисе булып, матур гына чакырсалар кунакка барып, менә шушылай матур гына яшәп ятасың. Күңелеңдә тыныч була. Тагын Роберт абый Миннулин искә төшә, иң авырткан җиребез телебез дигәне, шуның шикелле телне саклау мәсьәләсендә гаилә фонды ниләр башкара, нәрсә эшләргә мөмкин? Менә телне мәсьәлә, ул бик четерекле дә инде мәсьәлә, менә телне саклау ул гаиләдә дибез инде без. Гаиләдә генә түгел, мәктәптә дә, балалар бакчасында да, җәмгыятьтә, ул менә җәмгыятьнең тулаем карашын үзгәртергә кирәк. Әгәр безнең телебез югалса, безнең шундый biz bit инде гасырлар буена мәдәниятлы, әдәбиятлы халык. Аның мәдәнияты да, әдәбияты да югала. Ул халыкның күңел халәте барыбер нинди генә булсаң да, син үз телеңдә музыка тыңлап, үз телеңдә китаплар укып, үз телеңдә сөйләшеп яшәүгә җитми. Менә без шушыларга күрә Шигабетдин Мәрҗани исемендәге Менә мәдәни үзәк бар. Ул Шигабетдин Мәрҗани мәчете каршысында эшли, бергә эшлибез. Менә анда бишек җырлары конкурсы булды. Онлайн булды ул бишек җыры. 500-дән артык җыр килде. Ә менә жюридә без билдек. 75% бишек җырлары Габдулла Тукай сүзләренә язылган икән. Без моны дәвам итәргә уйладык. Менә хәзер бишек җыры, яңа бишек җыры дигән конкурс игълан иттек. Ул онлайн бара. Анда инде бөтен җирләрдән дә катнашалар, җибәрәләр. Анда менә яшь әниләр, яшь шагыйрьләр, яшь язучылар, менә матур бишек җырларын үзләре тәкъдим итәләр. Менә ул конкурсны менә уздырабыз. Аннан соң менә бу әниләр көнендә анарга без йомгаклар ясаячакбыз. Демәк, менә әле эшләсәң, эшләр җитәрлек. Эшләсәң, эшләр җитәрлек. Чыннан да сезгә Ходай Тәгалә көч бирсен, сабырлык бирсен, барыбызга да тынычлык белән эшләргә насыйп булсын алдагы көннәрдә дә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Миләүшә ханым. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, студиябызның кунагы Бөтен Россия татар гаиләсе фонды директоры Миләүшә Гайфуллина иде. Ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә. СССР чирына кайтыр өчен Рәис абый якында музей төзеде. Граммофон медальләр, хәтта Союз чирындагы бәяләр дә бар. Өйнең арткы ягына кергәч, кунакларны кулдан ясалган көе каршы ала. Аны Рәис абый туганнары белән ясаган. Шулай ук элекеге ат арбасы да күзгә ташлана. Шундый арбаларда узган гасырда безнең әби-бабайларыбыз авыл буйлап йөргән. Рәис абый аны реставрацияләгән һәм хәзер ул яңа экспонат булып тора. Уйладым музей оештырырга. Иң беренче экспонатым әнинең ухваты белән табагач иде. Аларны алып килдем. Башта минем музей гаражда иде. Аннан соң мунчага дип алган бурам. Мунча төзергә уйламадым. Уйладым да беседка башта. Беседкадан соң уйладым, метем беседканы урамда да итәргә була, организовать итәргә. Шунда җыя башладым вакыт совет әйберләрен. Иске мунча хәзерге вакытта музейның төп бинасы, иске медальләр, совет кондиционеры һәм граммофон. Булар барысы да безне узган чорга кайтара. Рәис абый бөтен электрониканы төзәтә. Кызу көнне кондиционерны кушып, граммофоннан җырлар тыңларга да була. Аралашкан вакытта телефоннан күрсәткәндә кадрларны кешеләр нитәләр, шатланалар, күрәләр и миндә менә бу бар дип, миңа алар бөтенесен алып киләләр. Аларның күбесенең состояниесендә торышы бик ни түгел. Аларны жаңадан монда әтиәниләрнең самаварлары, үлчәүләре, врачлар үзләренең бер-берләрен алып киләләр. Монсы Краснодардан алып кайтты дус, бер ни туган. Әнинең мясорубкалары, ит тарткычлары, бабайның патефоны, радиолар. Музейдан башка Рәис абый шигырь язу белән дә кызыксына. Безгә ул үзенең шигырьләрен укып күрсәтте. Бу мин бу галәмдә әзгенә торган идем, чәчкән идем, урган идем, илемә хезмәт куйган идем, вакланмыйча янган, сөйгән, кигән идем.
Тормыш шәкілерін езген едім. Мектеп ұсағаларын атлап кірдім, білім йортларын тілеп еуладым. Армия сафларында қызмет туған едім, илімні туған түбәгімні, ауылымны сиген едім. Сигеніме хаттар язған едім, жауапларын сирек алған едім, құлақ ұтыртқан, ул үстірген, ис алған едім, әзгіне шиғырлар да язған едім. Күп кенә экспонатларны Рәйс абыйга туганнары, дуслары биргән, тик иң яратканнары әти-әнисеннән калган әйберләр. Аны мен саныйм, әнинең табагашы белән ухватын, әнә матчыда асмыктыралар алар. Иң беренче минем ул ике экспонат. Мин аларны күрүгә, мин аларны даже сабында уштырмадым, кайбер кешеләр сабын реставрация белән тигезләп, мотор нитәләр, мин бераз гына систаттым да, ишләй асып куйдым. Бүгенге көндә музейда 100дән артык экспонат. Барысы да тарих сакчысы буларак бүгенге көнгә килеп җиткән. Әлеге музей 2000нче елларда җыела башлаган һәм бүгенге көндә дә яңа ядкарлар белән баеп, тулыландырыла бара. Кескене чәчләр дә айрым тәрбияләүгә мохтаҗ. Кыры һава, суык температураның кискен үзгәрүе, организмга витаминнар җитми башлау, булар барысы да чәчләргә начар тәэсир ясый. Алар өчен иш артларында да төрле маскалар ясарга мөмкин. Менә мәсәлән, чәчләр өчен кефир бик файдалы икән. Аны чәчегезгә сылыйсыз да пленка белән явып куясыз. Ярты сәгатьтән соң юып аласыз. Шуңа күрә чәчегезнең прическасы һәр вакытта да матур булачак. Гомумән алганда быелгы чәч трендлары нәрсәдән гыйбарәт? Гөлнур Габдрахманова әнә шулар белән кызыксынды. Идеаль прическа нинди булган? Без бүген сезнең белән 2022 елның чәч трендларын карап китәчәкбез. Моның өчен без стилист янына килдек. Сүзне чәч аксессуарлары яисә чәч бизәп әсбаплары турында башлап җибәрик. Чөнки образда нәкъ менә детальләр бик мөһим. Алар образны тулыландыра һәм аны камил итеп күрсәтә. Чәч бизәү яңадан өйрәнеп кайттым. Безнең җәнлек трендлары бурмалы бәйләүгеч чәч, бизәүгеч баулар, кием белән бер төстә булган чәчтә аксессуарлар, или контраст акка, кара, или чәч белән бер төстә булган аксессуарлар трендта. Хәзер кирге, ягъни абадоклар һәм чәч тасмалары актуаль. Алар кием белән бер төстә булырга мөмкин. Шулай ук киемгә капма каршы төстә сайланган чәч тасмалары да бик отышлы күренә. Мәсәлән, ачык киемгә кара чәч тасмасы һәм киресенчә. Кайбер көяз кызлар тасманы чәч төсенә туры китереп сайлый. Бик тыйнак һәм шул ук вакытта бик зәвыклы күренә. Шулай ук чәчне җыеп, яулык бәйләп куюда бик актуаль. Без бүген ике төрле прическа ясарга өйрәнербез. Беренчесе Голливуд бөдрәләре. Ретро стилендәге бу прическа образга җиңеллек һәм нәзакәтлек өсти. 20нче гасырның 30нчы елларында бик таралган була ул. Голливуд бөдрәләрен идея ясарга мөмкин. Иң башта чәчкә махсус мус яки күбек сөртәбез. Бу чәчнең төзелешен саклау өчен кирәк. Махсус маскалар, кондиционерлар, майлар, спрейлар кулланыгыз. Шампуньларны үзегезнең чәчегезнең тибына карап сайлагыз. 2-3 см тутам чәчне алабыз да плойкага өстән аска чорныйбыз. Чәчне урта бер җирдән тешләтәбез. Чәч очларына аерым игътибар бирәбез. Киләсе тутамны алып, шуны кабатлыйбыз. Бу матурлыкка лак сиптерәбез. Актуаль Голливуд бөдрәләре әзер. Бу елның тагын бер тренды ул кымлык, ягъни пляж бөдрәләре. Аны махсус плойка белән ясарга мөмкин. Чәчне тутамнарга бүлеп, плойка белән чәч озынлыгы буенча йөртеп чыгабыз. Тамырларыннан 10 сантиметр ара калдырабыз. Бу прическаны идәдә кабатларга була. Чәчне 6 өлешкә бүлеп, тулымлап үрәбез. Берничә сәгатьтән соң тулымнарны сүтәбез. Кызыну өчен бөдрәләр әзер. Алар озаграк торсын өчен лак сиптерәбез. Мин дә трендта. Миңа пляж локоннарын ясадылар. Бик романтик һәм җиңел образ килеп чыкты. Шулаймы, дуслар? Халык сынавышларына ышансаң, сентябрь кыры булса, кыш салкын була. Без хәзер төп-төгәл әйтә алабыз, сентябрь безнең яңгырлы булды, димәк кыш та җылы булачак.
Исәнмесез! Эфирда һава торышы чаралышы. Чираттагы циклон Татарстан территориясын үз йогынтысына алды. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы кайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, уртача 10 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама ярчаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава, яңгыр явачак 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида урыны белән яңгыр, уртача 11 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым төшемнәр көтелә 10 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Була, Чүпрәледә яңгырлы 12 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы, урыны белән яңгыр булырга мөмкин 11 градуска кадәр. Менә елларга кояш чыгачак һәм җылытачак дип фаразлана. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгыр көтелә, уртача 12 градус. Җил көньяк-көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар алу дәвам итә. Премиаль фонд шактый гына саллы 1 миллион сум. Чыгышлар проза һәм шигърият номинацияларында бәяләнәчәк. Яшь чикләве гомумән юк. Гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. Димәк, сез әле катнашырга өлгерәсез. Шуңа күрә үзегезнең төшерелгән видеоларыгызны һәм анкетагызны ТНВ Татар сүзе bilgisi mail.ru почтасына җибәрегез. Толырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Гаризалар килә торган арада бәйгегә килгән видеолардан үзек карап үтик. Бүген Балтачтан Әмир Исрафиловның бер әсәрен тыңларбыз. Равил Файзуллин туган тел турында бер шигырь. Их, кардәшем, бер хәҗәтсез кайчак телне шундый бузып сөйлисең. Ил кагын хурлап, халыкның рухын рәнҗитәмен димисең. Мескенләмә, бакый гомер килгән тел байлыгын итмә кадерсез. Бер уйласан, илаһи бит. Изге кеше әйткән аваз, һәрбер сүз һич мәртәбә түгел. Телдә җиң очына карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш. Кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмәсин туган телнең асыл байлыкларын ачырга. Biz ваймсыз булсак, шит ят сүзләр хәзинәне әзер басарга. Ана телне бузып, ватып сөйләп, кешелеген генә төшә бит. Карама тел яман шир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шагыль. Туган телең үги калмаса, җанын салып әйткән әткәң сүзең синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү заман өчен файдалырак телләр бу арада. Тик шунысы хак. Фәкать туган телдә иман инә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык картлык көнеңдә, аныкларын сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Әлеге теманы дәвам итәр өчен студиябызга кунак чакырдык. Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты җитәкчесе, шулай ук Шаян ТВ каналының дубляж студиясе җитәкчесе Роза Адиатуллина бездә кунакта. Роза, хәерле көн. Исәнсез, хәерле көн, кадерле тамашачыларыбыз. Роза, сезгә шарты инде балалар редакциясе ул булай да кайнап торган редакция иде. Инде менә тагын хәзер татар сүзе белән дә шөгыльләнәсез. Нинди халәттә менә конкурсның барышы? Әлеге конкурс татар сүзе бик зур конкурс, бик дәрәҗәле конкурс һәм гаризаларның күпләп килүе безнең өчен гаҗәп тә түгел, шаккаткыч та түгел. Хәзер менә бигрәк тә күп килә башлады гаризалар, чөнки гаризаларны кабул итү кампаниясе хәзер бетә. Теге 31 октябрьгә кадәр якынаябыз бит инде. Шуңа күрә гаризалар хәзер бик күп килә һәм дөресен генә әйткәндә, менә шундый шаккатыргыч видеоларда бик күп һәм балаларга карыйсыңмы, олы яшьтәге кешеләргә карыйсыңмы, гаризалар бит инде яше шикләнмәгән безнең конкурста.
искиткеч. Менә бөтенесе туган тел дип борчылалар. Туган телгә багышлап шигырьләр язалар, шигырьләр укыйлар, яттан сөйлиләр. Һәм менә шуннан да халыкның туган тел дип менә борчылуы да, яшәве дә менә сизелә. Менә шушы гаризалардан. Күбрәк кайсы жанрларда материаллар җибәрәләр? Шигъриятлылардыр инде. Безнең иң популяр номинация ул әлбәттә инде шигърият. 10 яшькә кадәр дөресен генә әйткәндә, бөтен менә балалар, бик күп гариза килде менә шул балалардан. Әти-әниләр, балалар бакчасы, мәктәпләр җибәрә. Алланың рәхмәте яусын. Балалар рәхәтләнеп, матур киемнәр киеп, костюмнар киеп, матур музыка кушып, театрализация сәхнәләштерелгән видеолар җибәреп, менә матур итеп татарча сөйләшәләр. Без аларны үзебезгә кунакка да чакырабыз Шаян ТВ каналына. Алар безгә интервью да бирәләр. Һәм шунысы гаҗәпләндерә һәм сөендерә. Алар саф татарча сөйләшәләр бит. Кичкенә балалар да саф татарча интервью бирәләр. Менә татар сүзендә яратып катнашабыз дип. Менә әлегенә карап үттек. Балташлар бик актив, гадәттә узган ел тәҗрибәсеннән дә чыгып әйтәм мин моны. Менә аларга шул мәгънәсендә рәхмәт әйтсәк тә урынлы булырдыр. Чөнки җитәкчеләре бар һәм менә шул юнәлештә ныгытып эшлиләр. Тагын кайсы яклардан күбрәк килә? Оқтаныштан килә, Әтнәдән килә, менә республикабызның бөтен районнарынан да килә, һәм өлкән яшьтәге кешеләрдән дә бик күп килә, үзе язган шигырьләр дә бик күп килә, шундый гаризалар. Профессионаллардан килә башлады ниһаять, чөнки аларга бит әле башта теге әсәрне сайларга кирәк, аннары соң профессиональ әзерләнергә кирәк. Бөтен яклардан килә, чит илләрдән дә, Казакъстаннан менә бар берничә гариза, чит илләрдән дә килә башлады. Гомумән алганда кызыксыну бик зур әлеге конкурска. Шуңа күрә әле 31 октябрьгә кадәр вакыт бар. Тагын да күбәер дип өметләнәбез. Амин. Менә яшь чикләү юк дидек. Хәзерге көндә, бүгенге көндә иң яшь һәм иң олы яшьтәге катнашучыны билгели алабызмы? Ничә яшьләр? Без һәрбер гаризаны карап барабыз. Без шалтыратулар кабул итәбез. Аерым номер бар безнең, WhatsApp номеры да эшли. Һәм бер гариза да игътибарсыз калмый. Менә яшь дип инде яшь 89 яшьтә бер бабай җибәрде. Һәм иң яшен уйласак, менә шул 2 яшьтә. Тел ачылган төрлечә ачыла бит инде. Әмма шундый карау рәхәт. Чөнки менә кичкенә 2 яшьлек баладан менә татарча шигырь ишетү үзенчә шундый үзенчәлекле һәм рәхәт булып тоела. Мәсьәләләр юктыр әлеме? Булса да әздер. Безнең мәсьәл дигән юк. Номинация быел без быел поэзия һәм проза номинациясендә эшлибез, шигърият һәм проза. Һәм инде һәрбер шигърият һәм проза номинацияларында аерым категориялар инде. Категориялар шушы 10 яшькә кадәр, 11-17 яшь, аннары 18 яшьтән дә өлкәнрәк, үз шигырьләрен язучы, үз әсәрләрен язучы, шигъри гаилә һәм профессионаллар. Менә шушы категориядә инде саллы гына бүләк тә әзерләп куйдык. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм башка милләт вәкилләренең туган телләрен үстерү, саклау комиссиясе ярдәме белән инде бик күп бүләкләр әзерләдек. Премиаль фонд үзегез дидегез, миллион сум. Беркем дә бүләксез калмый. Менә 30 җиңүче булырга тиеш безнең. Без сайлап алабыз жюри белән һәм инде 23 елда бүләклибез, Алла бирсә. Һәм инде өстәп шунысын да әйтергә кирәктер. Ул 1 миллион бер кешенең генә кесәсенә керми. Ул төрле кешеләргә бүленә икәнде, кабатлап әйтсәк тә артык булмас. Әмма алай да бик саллы сума чыга. Шулай. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшләрегездә уңышлар телибез. Матур итеп башкарып чыгарасың. Рәхмәт. 10 октябрь көнне ниләр карарга мөмкин? Безнең Алхабар. Әйтәләр бит, эш ул икенче үй дип. Бу күпмедер дәрәҗәдә бәлки баналь әйбердер, әмма ләкин минем өчен эш урыны, университет иң кадерле урыннарның берсе. Менә нәкъ шушы җирдән безнең районыбызның тарихы башлана. Үзенең картиналарын рәссам Анатолий Холод иҗатын, Коръән язмаларын һәм 15-нче гасыр рәссамы Мөхәммәд Сиях Калам иҗаты белән илһамланып ясыйм. Бүген без төрек рәссамы Эргин Инан күргәзмәсендә. Тормышыбызны яратык, ул бары тик мизгел генә, яши белик һәм бәхетле булырга ирәник. Кемнең нәрсәгә ирешүе мөһим түгел, күңелләребез белән матур, иманыбыз белән нык булыйк. Әлеге кем безгә ышаныр, яратыр һәм яшәр өчен бирелгән. Яныгыз, яратыгыз һәм яшәгез. Bundan da әйбәтрәк итеп әйтеп булмас, ләйсән. Дөрестән дә Хак Тәгалә һәр барчабызга да үзенең ярдәмнәрен насыйп итсен. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.